илләребез тыныч булып, илләребез аяз булып, һәрвакыт бергә-бергә матур итеп, алга таба да яшәвебезне теләп калам. Чыннан да безнең районыбызда десантчыларыбыз төрле урыннарда матур итеп эшлиләр. Бары тик бергәләшеп, матур итеп күрешергә ясын дигән теләктә каласым килә. 86, 88, 88'de kayıttım. Afganistan'dan kayıttım. Өзүбүздүн Тилеше районунан бармы бирге служить эткен иптешлерибиз? Yok, Токшабадан'dan var. Нуриев Радик. Мында birga xizmat etgan kishilar yo'q. Вообще Татарстанdan Şulna Kazan'dan var ya, o uzun ama. Bu Nuriye Radik'ten insan var. Minnem bir zorak. Hizmete eğilmek diyende. Ушибку на проходилке Чечекта. Десантный штурмовой батальонда. Оттуда мен попал. Неге? Кандагарга. Спизназга қызметтен мен алғанда. Бізді переправили Лашкарга, Пакистан границасына. Остальные годы, службы, имею в виду, наблюдали вот это. Как видите, сейчас находится.